Илгар мына шундай китап тоттырды. Илхам абый китаплар чыгарганмы? Я шигырь язганмы? Белмәдем, Илхам абый белән эшләргә туры килде һәм минем өчен бу әле дә сәнгатемдә иң биек дәрәҗә дип саныйм. Мин кайтырмын берәр көнне, мине каршы алыр көз. Мин кайтырмын һәм сөйләрмен бик еракта идек без. Илхам абый чыннан да легендар кеше. Татарстанның һәм Татарстан тирәсендәге татарлар яшәгән һәрбер авылларында булгандыр дип ышанып торам. Чөнки бу чыннан да урыслар нәрсә әйтә, глыба. Илхамга ничә яшь? Илхам Шакировка ничә яшь соң? Нинди уйлар аның башында? Халык яшәгәндә яшәр моңы. Илхамыбыз халык яшендә. Борынгы да үзе, киләчәк тә. Тоям шул шишмәнең кипмәсен. Һәр кешенең йөрәгенә һәр көн илхам килсен. Илхам китмәсен. 25-3-85. Бу шигырь минем тур алдыннан 4 көн алдан язылган. 25 март 85 ел.